Абдулла Тукай, милли моңлар. Ишеттем кичә, берәү җырлый, чын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Üzülüp кенә әйтеп бирә татар күңеле ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме мехнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдында күргән төсле булды. Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзә алмадым. Бардым җырлаучыга, дидем: "Кардәш, бу көй нинди көй?" Җавабында милләттәшем миңа: "Бу көй була", диде Әллүки.